Кайбер автомобиль йөртүчеләр юлны кыскартырга теләп кагыйдәләрне бозалар. Тиешсез урында сул як хәрәкәт полосасына борылып чыгу очраклары еш күзәтелә. Мондый тәвәккәллек авария китереп чыгару куркынычын арттыра. Кагыйдәләрне бозучыларны кисәтү өчен Казан юлларына махсус камералар урнаштырдылар. Узган елда Казандагы юл шартларында 373 юл транспорт хәрәкәте булган. Бу шәһәрдәге һәр 4нче авария. Аларда бер кешенең гомере өзелгән, 450дән артык кеше тән җәрәхәтләре алган. Яңа камералар куелгач, юл фаҗигаләре саны кимегән. Наблюдается значительное снижение количества ДТП. Казандагы юл шартларында транспорт хәрәкәтләренең 56%-ка кимүе күзәтелә. Аварияләрдә җәрәхәтләнгән кешеләр саны да икеләтә азрак. Камералар Җиңү һәм Ямашев проспектлары шартларында Сул Булак Галәсәр Камал урамы, Уң Булак Астрономия урамы, Гадел Кутой Гвардиячеләр урамнары кисерешләрендә барлыгы 19 шатта куелган. В текущем году будет продолжено оснащение. Быел камералар сул як хәрәкәт полосасына борылу тыела торган урыннардагы шатларга куела. Бу эш Казаннан тыш республиканың башка шәһәрләрендә дә алып барылачак. Бу үтемле чара. Юлны кыскартырга теләгән машина йөртүчеләргә 1500 сумга кадәр штраф каралган. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Метшин, Рафкат Зиядинов, Татарстан яңалыклары.